Assalamu alaikum hürmetli din kardeşlerimiz, hürmetli tomaşaçılarımız. Assalamu alaikum hürmetli Radif Hazret. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugün indi biz sizning bilen dini terbiyege to'xtalib ketesimiz kile, hem indi mena şun turda bizge to'liroq söylesegіз idi. Biz indi узган тапшыруда баланың хаклары турында сөйләшә башлаган идек. Менә икенче зур бурыч ул инде тәрбия мәсьәләсе. Шуңа күрә әти-әнинең балага карата булган зур вазифасы, зур хакы, зур бурычы булып тора, ул баланы тәрбияләү. Аеруча да инде әти-әни күп вакыт уйлый, балага югары белем бирсәк, әгәр дә аны укытсак, без бөтен вазифаны, бөтен аның каршында бурычны үтибез дип, ләкин бит әле югары белем бирү генә ул аны кешел итми. Безнең татар халкының мәкалдә бар, оясында ни күрсә, ышканда шул булыр ди. Шуңа күрә ояда адәм баласы инде ул тәрбияне алырга тиеш. Шуңа күрә без төп басымны ясыйбыз гаиләләргә, ягъни әтиләр килеп мәчеттә вагаз тыңлар, дәрес алалар, әниләр килеп дәрес алалар, алар балаларга мәсәлән аны җиткер. Яки хәзер киресенчә мәсәлән балалар киләләр, мәчетләрдән дәресләрне алалар, һәм шул балалар кайтып әти-әниләрне тәрбияли. Андый чиракларда бик күп. Бу инде бик күркәм, чөнки әти-әни кулыңны җудыңмы, мәсәлән, баласы решила бит инде бисмиллаһ әйттеңме, уң кулың белән кисәсеңме, син уң кулың белән ашыйсыңмы? Ягъни бу тәрбия. Менә шушы тәрбия инде әти-әниләр әлбәттә сөйнә, чөнки алар шушы вакытта үз вакытларын югалтканнар, дин тәрбия ала алмаганнар, яки әти-әниләренә шушы тәрбияне биргә ярамаган, мәсәлән, шундый кыенлыклар кичереп алар шушы вакытны югалткан, ләкин хәзер мөмкинлекләр бар, балалар инде әти-әниләрне өйрәтәләр. Шуңа менә бу тәрбия өлеше әти-әнинең тормышында бик зур роль уйный. Әгәр дә инде өченче өлешкә күчсәк, ансы әти-әни баланы, мәсәлән, инде иң зур хакларның берсе булып тора, ул башта күздә итү. Күп вакыт әти-әниләр әйтә инде, менә бала үзе тапсын, үзе кемне шата, шуңа өйләнә бит инде дип. Ләкин монда да барбер кем белән йөри синең балаң, мәсәлән, кем белән очраша ул, кем белән сөйләшә, кем белән аралаша, әти-әни кайгыртырга тиеш. Әле ул гына да түгел, малай өйләнмичә йөри, кыз кияүгә чыкмыйча йөри, мәсәлән. Әлбәттә әти-әни өстендә зур вазифа, чөнки ул бәлки ояладыр, бәлки читенсенәдер, бәлки инде кемгәдер нәрсә әйтергә куркадыр. Әти-әни инде ул мәсьәләдә әлбәттә кайгыртырга тиеш, ул мәсьәләдә әңгәмә корырга тиеш. Кыз бала белән, егет белән ул аны этәрергә тиеш, атып бәрелмичә генә аның матурлыгын күрсәтә бергә тиеш. Әгәр дә инде әти белән үзара сугышып яталар икән, ул бала да карый да инде миңа мондый тормыш кирәк түгел ди, мин үзем генә яшим дигән микән. Шуңа күрә әти-әни инде әлбәттә үзе иң беренче чиратта яхшы тәрбия күрсәтергә тиеш, аннан инде баладан шуны таләп итәргә яки өмет итәргә. Ни өчен? Чөнки әти-әни күп вакыт балага бер төрле сөйли, икенче төрле эшли. Ләкин бит иң зур тәрбия, иң беренче инде аны күп галимнәр әйтә, әгәр дә баланы тәрбиялисең килә икән, үзеңне тәрбияле, аның тәрбияле белән азапланма. Шуңа күрә инде менә бу тәрбия мәсьәләсендә иң зур безгә куелган вазифа. Без баланы тәрбияләү белән азапланмаска тиеш, үзебезне тәрбияләргә. Бездә яхшы сыйфатлар бар икән, димәк безнең балабызда да яхшы сыйфатлар була. Әгәр дә инде бездә без яхшы сүзләр сөйлибез икән, димәк безнең балабыз да яхшы сүзләр сөйли. Мин анда мәсәлән начар сүзләр әйтеп, минем балам килмәтур сүзләр генә әйтмәячәк. Әгәр дә мин үзем теге начар сүзләр кулланам икән, димәк ул да аны ишетеп ала һәм кулланачак. Шуңа күрә тәрбия ул инде гаиләдән башлана. Демәк, Радиф хәзрәт, әгәр дә инде әти-әни дөрес дини тәрбия бирәм дисә баласына, әлбәттә үзләреннән башларга тиешләр. Килешәсезме? Әлбәттә, чөнки әти-әни гаиләдә нинди тәрбия күрсәтә балага, бала инде тормышка чыккач, мәсәлән, үзе тормыш итә башлаганда, әлбәттә шушы әти-әни үлгән инде үз тормышында кабатлый.